Сәлем, біздің бүгінгі шығарылышта бірнеше тапқыр бик мөһим һәм үтә дә авторитетлы кешенең исеме яңгырый һәм шуңа күрә без әлеге шығарылышны редакциядә түгел, ә халыктан качып кеше йөрмәгән урында менә шундый яшерен почмакта төшерергә булдык. Чынлыкта юк, бүген һава торышы бик матур, рәхәт. Ничек инде мондый көнне бүлмәдә утырып була, шуңа күрә без менә монда урамда тышта төшерергә булдык. Башлыйбыз. Беренче хәбәр. Татарстан Республикасы Минпромторг җитәкчесе Альберт Каримов коллегия утырышында үзенең доклады вакытында Comedy Club'тан видеоролик күрсәткән. Әлеге видеороликта ниндидер бер утырышта табличканы диварга беркетергәме, әллә ябыштырып куергамы мәсьәләсен хәл иттеләр. Факапов при решении данной смарт-задачи необходимо развитие на подзадачи и далее организовать локальный брейнсторминг. Затем нам нужно скоординировать наши элементы вопросов главного менеджера, меняться контактами, передать их секретарям, и на следующем брифинге этот вопрос будет предварительно зафинален. Вы уже час здесь сидим, вы не можете решить, приклеить или прыгать. Приклеить или прыгать вы! Группу в WhatsApp создаете, у вас наверняка есть группа в WhatsApp, где вы создаете именно группу в WhatsApp. Есть такая? Һәм Альберт Каримов бу роликтан соң еш кына шул рәвешле мөһим сорауларны хәл итәсе урынга алгы планга вак-төяк мәсьәләләр чыга һәм шуңа вакыт әрәмгә үтә дип белдерә. Гомумән шул фикерне җиткерү өчен әлеге видеороликны күрсәтә. Һәм әлеге видеороликны күрсәткәнче алар инде бер-ике мөһим мәсьәләне хәл итеп куя алырлар иде. Ну ярар. Чаллыда яшь аналарга хастаханәдән чыкканда макияж бүләк иткәннәр. Чаллы шәһәренең балалар үзәгендә бала белән чыгу, ягъни выписка көнендә яшь аналарга профессиональ макияж ясаганнар. Һәм аларның ирләре, туганнары аптырашта шундый сөенеп аларны каршы алганнар. Ягъни аңлашыла инде, яңа бала тапкан кеше алай матур йөз белән, шундый свежий вид белән чыгарга тиеш түгел. Аңлашылмады буга минем фикерим. Да аңлашылдымы? Но аңладыгыз инде, алай чыгарга тиеш түгел. Уларга кыяфәтле булырга тиеш, аның күз төбендә кара булырга тиеш. Ну, аңлашылмый бит аны бала тапкан, әгәр дә ул шундый профессиональ макияж белән чыгып утырса. Конечно, аптырыйлар. Кой вакыт ул паралардан соң кирәк, андый 6 пара утырганнан соң бер театрга барасы булса анда мәсәлән, утыра тегендә визажист, стилист, тагы кемнәр. Алар син рәтләп чыгарып җибәрәләр. Ай, шаярып та күрсәтәм инде. Казан белән горурланырга тагы бер яхшы сәбәп. Статистикага ышансак, Казан гаиләләрендә хыянәт очраклары башка шәһәрнекеләр белән чагыштырганда күпкә азрак икән. Zoom Market аналитик агентлыгы үзләре уздырган тикшерүнең нәтиҗәләрен хәбәр иткәннәр. Оказывается, Казанда тугрылар яши икән, әмма беренче урында Новосибирск, ә икенче урында Казан. Һәм статистиканың икенче ягына да күз салсак, иң еш сулга йөрергә яратучы шәһәр кешеләр шәһәрләр исемлегендә Сочи, Краснодар һәм Санкт-Петербург икән. Һәм бу статистиканың халыктан сораштыру алу рәвешендә генә оештырылганын исәпкә алсак, мин тагы бер нәтиҗә чыгара алам. Миңа калса Казанда, бәлки Казанда иң тугрылар түгел, ә Сочи, Краснодар һәм Санкт-Петербургта иң ихлас һәм гел дөресен сөйләүче кешеләр яшидер. Казан Мәскәү арасында югары тизлекле магистраль төзүне күчергәннәр. Сәбәбе бик гади, акча юк. Һәм әлеге магистраль арасында халык агымының күпе булачагы билгесез икән. Мондый төр магистральләрнең тизлеге 200-400 км/сәгать булуны күз алдында тота. Һәм бүгенге көнгә кадәр Россиядә мондый төр юллар әлегә юк. Һәм булмас та инде ул якын киләчәктә. Ну, калган эшкә кар ява дигән әйберне бүтән кеше белә бит инде. Уйладың, аны эшләргә кирәк. Менә сразу менә шушында тотып эшләргә кирәк. Just do it. Юк. Do it. Just do it. Авырмы? Юк. Акча табылыр әле. Сметаны яхшырак тикшерсәләр. Путин президент срокларын обнулить итү идеясы белән килеште. Әлеге идеяны беренче космонавт хатын-кыз Валентина Терешкова тәкъдим иткән иде. Һәм Путин, әгәр дә Конституцион суд әлеге идеяны хупласа, үзенең бик рәхәтләнеп ризалашачагы турында белдерде. Валентина апа, нәрсә булды сезнең белән? Нигә сез 80 яшегездә аныкларыгызны карап утырасы урынга шундый сүзләр сөйләп ятасыз анда?
Һәм күптән түгел конституцияга үзгәрешләр кертү турында фикерләр булды бит инде. Һәм шунда идеяларның берсе конституцияда закрепление упоминания Бога в конституции. Һәм хәзер миңа тоела башлады, упоминание Бога дигәндә без дөрес Ходайны күз алдында тотмаганбыз бугай. Бераз гына, әз генә ялгышканбыз. Буның кадәр генә. Казанга танылган билгеле Виктор исемле мәче киләчәк. Әлеге мәчене белмәгән кешеләр юктыр инде. Виктор Казанга килгәч аңа 3 көнлек программа әзерләп куйганнар. Әлеге 3 көн эчендә ул Иннополиста булачак, Свияжска барачак һәм әлбәттә инде иң беренче чиратта Бауман урамында урнашкан Казан мәчетенә куелган һәйкәлгә барачак. Һәм 3 көн эчендә гомумән Казан белән танышачак. Менә шундый шәп хәбәр, точусы, когда мәченең тормышы синекенә караганда күпкә кызыклырак һәм бу башка хәбәрләр контрастында рубльнең кыйммәте төшә, Путин анда сроклары белән үзенең тагы коронавирус бөтен җирдә. Иң мөһиме, Виктор Казанга киләчәк һәм безгә аның өчен сөенергә кирәк. Аңладыгызмы? Рубльнең кыйммәте кимегәннән соң нинди төр товарларга бәя артачагы турында аналитикларның фикерләрен белешкәннәр. Һәм аналитиклар бәяләре артачак товарлар исемлеген хәбәр иткәннәр. Әлеге исемлектә нәрсәләр бар дип уйлыйсыз? Нәһә бармакларны чыгарып салабыз да саныйбыз, име? Барысы бар. Вот бөтен әйбер бар. Менә минем шарф, анда бар. Минем күзлек, анда бар. Анда юк әйбер юк. Анда бөтен әйбер дә бар. Шуның белән шул Совул. Булдыралганча бомбить иттем. Максимально. Минем иштә шагыла ул. Мин аны тышка чыгара алмыйм. Кайсы бер әйберләрне. Зато Викторның барысы да яхшы. Ул Казанга киләчәк 3 көнлек экскурсияга. Булды, киттек. Башын сәлам әйттем бит инде минеме? Сәлам әйтеп